فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кадерле дин кардәшләрем, хөрмәтле мусульманнар, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Бүген без сезнең белән изге Коръән аяты турында фикер алышырбыз. Раббыбыз Коръәне Кәримдә әйтә ки, әстәгыйзу биллаһ, Я әйюһәлләзина аману ла ясхар каумун мин каумин аса ай якуну хайран минхум ва ла нисаун мин нисаин аса ай якунна хайран минхунна ва ла талмизу анфусакум ва ла танабазу бил алқаб. Әй мөминнәр, бер төркемегез икенчесен мыскыллап көлмәсен, бәлки алар мыскыллаучыдан күпкә яхшыдыр. Хатыннар да хатыннардан көлмәсен, бәлки алар күпкә яхшыдыр. Бер-берегезне гаепләмәгез. Бер-берегезгә әшәке кушаматлар такмагыз. Исламга кадәрге гарәп җәмгыяте наданлык күләгәсендә булган. Зәгыйфьләргә һәм көчсезләргә төрле начар, төрле кимсеткеч кушатматлар такканнар. Аларның даим рәвештә хокуклары бозылган. Кешенең буе артык кыска яисә артык озын булса, кешенең тән төсе башкаларныкыннан аерылса, ул шунда ук көлке объектына әверелгән. Бәлки көрәешләр арасында милли өстенлек идеялары таралган булгандыр. Бер вакытны Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хәдисендә үзен Әл-Махи, ягъни пакландыручы исеме белән атаган. Хадис шәрифтә әйтелә ки, Инна ли әсма ана Мухаммадун ва ана Ахмаду ва ана әл-Махи аллази ямхуллаху биял куфра. Чынлыкта минем берничә исемем бар. Мин Мухаммад, мин Әхмәд һәм мин Әл-Махи, ягъни пакландыручы. Минем аша Аллаһы Тәгалә көферлекне паклар. Бу хадис Сахих Мөслим җыентыгында китереләдер. Көчсезләрне, инвалидларны, зәгыйфьләрне, ятимнәрне һәм кешеләрне мыскыл итү имансызлыкның бер билгесе. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабаларын алдагы сүзләр белән бер генә тапкыр кисәтмәгән. Ул әйтә: Валлаһи ла юъмину, валлаһи ла юъмину, валлаһи ла юъмину. Кыйла ва ман я Расулаллаһ? Кала аллази ла яъману джаруху баваикаху. Валлаһи дип әйтәм, инанмый. Валлаһи дип әйтәм, инанмый. Валлаһи дип әйтәм, инанмый. Кешеләр кем, әй Аллаһның илчесе, дип сорыйлар. Ул аның усаллыгыннан күршесе имин булмаган кеше дип җавап бирә. Кешеләрне мыскылау, алардан көлү, үзләренә карата алдагы аят иңдерелгән ике йөзле мунафикларның билгесе ул. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Аллаһка итагать итеп садака бирүче мөминнәрне яманлап шелтәлиләр мунафиклар. Шулай ук ярлы мөминнәрнең биргән аз садакаларын гаепләп мәсхәрәлиләр. Аларны Аллаһ мәсхәрә кылыр һәм аларга бик рәнҗеткеч газап булыр. Имам Ибн Кәсир, Аллаһның мәрхәмәте булсын, әйткән: Монафикларның бер сыйфаты шулдыр. Аларның мыскыл итүе бар кешегә дә кагыла. Хәтта ки бик юмарт иганәчеләргә дә. Әгәр аларга кем дә булса зур акчалар белән килә икән, алар һичшиксез аның турында ул моны күз буяу өчен эшли дип әйтерләр. Әгәр дә ул аз акча белән килсә, алар чынлыкта Аллаһы Тәгалә мондый аз садакага мохтаҗ түгел диярләр. Мөхәммәд пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм кешеләрнең калыпларын һәм җәмгыятьнең кимчелекләрен 23 ел дәвамында үзгәртергә тырышкан. Шәхесне кабаттан тәрбияләү бик катлаулы, зур сабырлык һәм зирәклек таләп итә торган эш. Ни өчен без һәрвакыт Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең гаиләсен үрнәк итеп куябыз? Ни өчен без аның белән горурланабыз? Чөнки бу гаиләдә адәмнәрнең иң күренеклесе, иң яхшысы, тыелган гамәлләргә күзен йоммаучы кеше яшәгән. Бер вакытны Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм Гайшәнең, Аллаһ разый булсын, Сафия исемле хатынның кыска буеннан көлгәнен ишетә. Ләкад культи кәлимәтән ләү музиҗәт бимаил бәхри ләмәзәҗәтху. Синең әйткән авыр сүзең диңгез белән катышса, ул да пычраныр иде, дип әйткән. Гайшәне бу эшеннән тыя Мөхәммәд пәйгамбәребез алейхиссалату вәссәлам. Чөнки мыскыл итү Аллаһы Тәгалә гаепләгән яман, бик начар сыйфат. Вайлул ликулли хумазатил лумаза. Әче каһәр төшсен кеше артыннан яман сүз йөрүтүчеләргә. Шулай әйтә Раббыбыз Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Галимнәребез әйткәнчә, кайбер хәрәкәт-ымнар да мыскыллауга керә. Мәсәлән, кемдер бармагы белән инвалидка күрсәтә һәм иптәшенә күз кыса, яисә бармагы белән чигәсен бора. Янәсе акылдан шашкан бу. Күренекле галим имам Әт-Табәри, Аллаһның мәрхәмәте булсын, Әл-Хуҗурәт сүрәсенең унберенче аятен тасвирләп, менә нәрсә диеп әйткән. Хакыйкатьтән, Аллаһы Тәгалә мөселманнарның бер-берсеннән көлүләренең бар төрләрен дә тыйды. Иманлы кешегә факирлектән һәм башкаларның гөнаһларыннан көлү килешми, дип язган. Әт-Табәринең бу сүзләре хәзерге көндә дә бик актуаль. Еш кына кешеләр бер-берсеннән көнләшәләр. Ышаныгыз, дин кардәшләрем, яман холык һәм начар тәрбиянең башы балачактан килә. Безнең мәктәпләрдә, уку оешмаларында нәрсә кылына? Бер танышым миңа 5 яшьлек кызының телефон сатып алырга соравы турында сөйләгән иде. Янәсе, балалар бакчасындагы иптәшләренең барысында да кәрәзле телефоннары бар икән. Мәктәпләрдә һәм югары уку йортларында яшүсмерләр күренекле бренд киемнәре белән, телефоннар һәм рюкзаклары белән мактанышалар. Ә инде андый мөмкинлекләре булмаганнардан көләләр. Инвалидлар читкә кагыла, аларны кыйныйлар һәм, кызганычка каршы, уку йортларының һәркайсында да укытучылар әлеге гамәлләрне тыя дип әйтеп булмый. Хөрмәтле дин кардәшләрем, күргәнегезчә, Аллаһы Тәгалә һәм дә Мөхәммәд пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам кешеләрдән көлүне тыйган. ул олы гөнаһтыр. Киләсе очрашуда һәм киләсе лекциядә без бу теманы дәвам итәрбез, иншаллаһ. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.